Казан артында бардыр bir авыл, кырлай диләр. Җырлаганда көй өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә, анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирне әзмәс тырмалап, чәчкән идем, урган идем. Ул авылның һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисән, зур түгелдер. Бу авыл бик кичкенә. Халкының эчкән суы кичкенә, инешкенә. Анда бик салкын ва бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләктә җир җиләк. Күз ачып йомганчы, һич шиксез, җыярсың бер чиләк. Бик хозур, рәт-рәт тора, гаскәр кеби, шыршы, нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп, күккә карап. Юкә каен төбендә кузгалаклар, гөмбәләр берлә бергә үсә аллы-гөлле гөлләр, көнҗәләр. Ак, кызыл, ал, сап-сары, зәңгәр, яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр, чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчкәләрне төрле төсле күбәләкләр килеп, киткән булып, тагын да шунда шүгәләп. Бер вакыт шук-шук килеп, сайрый Худайның кошлары. Китә җаннарны кисеп, ярып, садаи хушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцевальна, цирк та шул. Монда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул. Зур бу урман, читләре күренмидер диңгез кеби. Биниһая бихисаптыр гаскәри Шыңгыз кеби. Кылт итеп искә төшәдер намнәре, дәүләтләре. Карт бабайларның моны күргәч бөтен сәүләтләре. Ачыла алдында тарихтан театр пәрдәсе. Ах дисең, без ник булайсың? Без дә хакның бәндәсе. Татар дөньясы бүген Габдулла Тукайның 135 еллыгын һәм Татарстан туган тел көнен бәйрәм итә. Республикада һәм җир шары буйлап тантаналар узды. Исәнмесез? Сез Татарстан хәбәрләренең кичке йомгаклау чыгарылышын карыйсыз һәм без башлыйбыз. Бүгеннең иң төп алынган вакыйгасы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләкләрен тапшыру тантанасы ул әле берничә минут элек кенә тәмамланды. Быел дәрәҗәле исемгә милли мәдәниятебезне үстерүгә зур өлеш керткән 9 шәхес дәгъва кылган иде. Өчесе лауреат булды. Аларга премияны президент Рөстәм Миңнеханов опера һәм балет театрында узган матур тантанада шәхсән тапшырды. Аннан Айгөл Бадретдинова репортажы. Елның иң көтелгән вакыйгаларның берсе әдәбият, мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә кызыл келәмгә тиң вакыйга быел ниһаять күп санлы тамашачылар катнашында уза. Узган ел пандемия сәбәпле без Тукай премияләрен тапшыру тантанасын онлайн рәвештә телевизор экраннары аша гына күзәткән идек. Быел исә бәхетле шаһитләре була алдык. Иң элек опера һәм балет театрына җыелган тамашачыны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Туган тел көне белән һәм Габдулла Тукайның туган көне белән чын күңелдән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Менә барыбыз да шушы матур бинада җыелып, шушы бәйрәмне матур итеп үткәрергә насип булсын. Рәхмәт сезгә. Сәхнәдә үзенчәлекле хатын-кыз образлары булдырганы өчен Тукай премиясе быел Камал театры артисты Дания Нуруллинага тапшырылды. Ул дәгъва кылучылар арасында бердән-бер хатын-кыз һәм бердән-бер театр артисты иде. Билгеле, минем өчен бүгенге көн бик шатлыклы көн инде. Бу минем гомерем буена зур вакыйгага әйләнеп калачак. Бик зур рәхмәтлемен. Менә язучылар исемлектә дүртәү иде. Саташып аткан таң трилогиясе һәм Гөлҗиһан повесте өчен быел Тукай премиясе Факил Сафинга тапшырылды. Заманында КАМАЗ заводында эшләп әдәбиятка бай тәҗрибә туплап 90-нчы елларда кирип китә. Дәрәҗә генә түгел, бу зур җаваплылык та, билгеле, иҗат ителдендә шактый, хезмәт тә шактый. Әмма ләкин әле иҗат итәсе әсәрләрем күп. Татарский мир. Быел Тукай премиясенә 3 рәссам дәгъва кылды. Дәүләт бүләген график Григорий Айдиновка, Нефть һәм вакыт, Казан альбомы, Татар әкияте дөньясы графика серияләре һәм Татар дөньясы китабын сәнгатьчә бизәү өчен тапшырдылар. Художник, который остановился. Рәссам иҗаттан туктарга тиеш түгел. Әлеге премия зур юлдагы бер тукталыш кына. Бик дәрәҗәле һәм мөһим тукталыш. Яңа әсәрләр иҗат итәргә илһамландыра. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләкләрен тапшыру тантанасы ул иҗат әһелләре өчен үзенә күрә бер ел нәтиҗәсе сыман хезмәтеңне иң югары бәяләү дигән сүз. Быел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында әлеге тантана аеруча да әһәмиятле төсмер алды. Бәйрәм тамашасы исә Алтын Казан мюзиклы белән дәвам итте. Айгөл Бадретдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.
Бу көннең төп чаралары Казанда Тукай скверыннан башланды. Рөстәм Миннеханов белән Минтимер Шәймиев бүген иртән бөек шагыйрьнең биредәге һәйкәленә чәчәк салдылар. Әдипне искә алучылар арасында президент аппараты җитәкчесе Әзрат Сәфәров, Казан мэры Илсур Метшин, Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова да бар иде. Тукайга чәчәкләрне шулай ук республиканың җәмәгать эшлеклеләре, депутатлар һәм мәдәният әһелләре дә китерде. Язучыларга гына түгел, гомумән бу бөтен халкыбызга бер рухи бәйрәм кебек санала. Моны бит инде безнең бер Казанда гына түгел, Татарстанда түгел, бөтен җир шарында бәйрәм итәләр. Авыру үзенең күп яшисен сизенәдер дим мин. Һәм ул язып калырга тырышкан. Ә бездә озын гомерле язучылар да хәтта ул кадәр иҗат кылдыра алмый. Әле мин яшим, үлмим әле димме? Димәк, иртәгә көнгә калдырмаган бер нәрсәдә. Нинди милләт булмаса да, нинди җирдә татарлар яшәмәсә дә, Тукай алар өчен берстән дә кыйбла. Халык чәчәк салганнан соң да таралырга ашыкмады. Алар республика җитәкчелеге белән заклап аралашалар, хәл әхвәл сорашалар, бергәләп фотога төшәләр. Тукай туган әлеге язгы көн шулай бергә җыела торган вакытта әле. Тукайны шүрәлеләрне язарга илһамландырган Арча ягы бүгендә үзе дә кунаклар кабул итте. Шагыйрьнең балачагы узган Кырлай җирендә аның музеенда бәйрәм гөрләде. Монда президент Рөстәм Миннеханов татар зыялылары, язучылар, шагыйрьләр, композиторлар, актерлар белән очрашты. Аралашканда нинди мәсьәләләрне күтәргәннәрен Фәйрүзә Мәҗитова җиткерер. Президентны Кырлайда Тукай үзе каршылый. Монда кечкенә апуш, печән базары күренешләре, театральләштерелгән тамаша, бәйрәм кунакларын Тукай яшәгән чорга 19 гасырга алып кайтты. Габдулла Тукай әдәби музей янында аңа һәйкәл бар. Президент һәм бәйрәм кунаклары аңа чәчәк салды. Музейда президентны иҗат әһелләре каршылый. Актерлар, язучылар, сынчылар, композиторлар Рөстәм Миннеханов белән очрашуга җыелган. Сөйләшергә, фикерләшергә, Тукай барыбыз эчендә ул күренекле шәхсебез. Без каягына барсак та Тукай белән нурланабыз. Төркия илләрендә бөтен җирдә Тукайыбызны беләләр. Туган тел, милли әдәбият, милли сәнгатькә кагылышлы тәкъдимнәрен татар зыялылары шушы залда җиткерә. Язучылар берлеге рәисе Ркаил Зайдулла безнең әдипләрнең әсәрләрен башка телләргә тәрҗемә итү өчен махсус үзәк кирәк ди. Әгәр дә үзә башласа сезнең ярдәм белән, анда безнең иң беренче нәүбәттә рус теленә, хәзерге әдәбиятны һәм әле тәрҗемә ителмәгән классиканы рус теленә тәрҗемә итү өчен башлар идек. Һәм әлбәттә төрки телләргә. Бу мәсьәләне хәл итәрбез. Габдулла Кариев театры директоры Луиза Янсуар яшүсмерләр өчен театраль лаборатория булдыру тәкъдимен җиткерде. Театр каршында аның балансына күчерелгән бик күркәм, бик матур бер бина бар, ләкин ул ташландыграк хәлдә. Аңа реконструкция таләп ителә. Яшүсмерләрне, балаларны җәлеп итә ала торган шундый комплекслы бер үзәк эшлисе килә иде. Президент шунда ук төзелеш буенча җаваплы вәкилен чакырып, бинаны яңарту буенча эш башларга кушып тәкъдимне хуплый. Композитор Илмир Низамов оркестр өчен музыка яздыру студиясе булмагач, дахи композиторларыбыз әсәрләрен тиешле сыйфатта интернетка урнаштырып булмый дип борчыла. Безнең мирасыбызны һәм безнең заманча композиторларны яздырырга һәм я менә бу студия хәлен итәргә, я ул эшен эшләп булмаса махсус шундый звукорежиссерлар, шундый командалар чакырырга, алар безне яздырсыннар. Министрлыкка күрсәтмә бирәбез. Нәрсә ничек итеп башларга бу эшне? Постоянно шулай студия бар, Алексей Трофимов, һәр тул просто. Менә син ахуша бу студия ясарга тиесен. Иҗади тәкъдимнәр күп. Татар шәхесләренең һәйкәлләре авторы Мәскәү сынчысы Рим Актюрин Татарстаннан читтә яшәүче осталарга грантлар игълан итүне сорый. Күршәк театры баш режиссеры Илгиз Зәйнеев Күршәк театрында балалар өчен генә түгел, өлкәннәр өчен дә спектакльләр күрсәтелүен әйтә. Президент үз чиратында 8 ел элек кенә ачылган бинаның түшәменнән тамчы тамуын белеп алган. Рашид итәсен бар сезне бар алдында. Шундый театрның шундый хәлгә җиткергәнгә министрдан башлап без бит инде эшләрне бераз сакларга тиеш, карарга тиеш. Кеше шәһәрләр театрларына эшкә кайтучы яшь актерларга торак мәсьәләсе дә язучылар аллеясын туган тел шигыренә мемориаль ансамбль булдыру кебек фикерләр әйтелде. Президент күпчелеген хуплый һәм халкыбызның милли бизәкләрен дөньяга таныту кирәген һәм Россия төбәкләрендәге милләттәшләребез белән тыгыз элемтәдә булырга киңәш итә. Безгә ниндидер
системалары эшне алып бара кирәк. Габдулла Тукай әдәби музеендагы шушы сөйләшүне әйтерсең лә бөек шагыйрь үзе дә тыңлап торды. Диварларда аның портретлары. Шушы залда яңгыраган тел әдәбиятны үстерү буенча өр-яңа проектларга ул да сөенә сыман. Фәрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Ел сайын шагыйрь туган көндә уздырыла торган шигърият бәйрәме быел аеруча үзенчәлекле булды. Башта ул яңа Кырлайда, аннары Казанда узды. Габдулла Тукай шигырьләре һәм аңа багышлап иҗат ителгән әдәби әсәрләрне көн дәвамында Гөлназ Сәйфетдинова белән Илгиз Шәкүров тыңладылар. Бөтен дөньяда бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин белән бәйрәм бүген. Кырлай өстеннән бүген шигырь агыла. Җил мәйдан уртасында ялкынланып сөйләгән шагыйрьләр авазын еракларга алып китә. Бөекләр күп, Тукай берәү. Миңа 1000 мәртәбә якын үз Тукай. Ачыгыз тәрәзәләрне, кирсен урам һавасы, урам һаваларының да кайчак кирәк дәвасы. Син безгә нигә? Әйт әле. Диючеләргә җавап. Әйт шуларга туган телем. Сорамасыннар кабат. Әйт шуларга. Тыйнакланма, тыелып беттең инде. Кеше киен кили-кили, киелеп беттең инде. Сабыйлар, урта буын, улпат әдипләр аларны бүген Тукай ягы очраштырды. Безне менә инде 100 елдан артык бергә туплап торучы зур көч, зур шагыйрь һәм иншалла киләчәктә дә шулай булыр дип уйлыйм. Вакыт үткән саен хәтта бу шәхесебезнең әйткән һәрбер сүзе безнең күңелебезгә ук булып ята кебек. Ул безгә мөрәҗәгать, киләчәк буыннарга да телебезне саклап матур итеп җиткергезәл дип. Елда шигърият бәйрәме Казанда уздырыла, быел исә ул башкалада да, Арча районында да үтте, чөнки юбилей елы. Бу тантанага чит төбәкләрдән кайтучылар күп. Жиктіріп парад Казанға туп-туры киттім қарап. Это было 45 жыл тому назад, әлі дә ул минем башымда калган. Тукайны кем белми инде аны. Аны белә минем кичкенә балам да, аны белә минем әнием дә, аны белә иде минем карт әниләрем дә. Шундай зур байрамга, зур хөрмәткә лайыклы шагыйрь, ул зур шагыйрь, зур халыктың зур шагыйре. Люди идут с душой. Кеше монда чын күңелдән килә икән, бу бик шатландыра. Халык фикри яшәгәндә Тукай поэзиясын онытмаганда безнең туган телләрдә яшәячәк. Татар халкын үз тирәсенә җыя. Менә кая гына барсаң да Тукай диләр. Төркиягә барсаң да, Финляндиягә барсаң да, кайда татар яши, анда Тукай иң зур хөрмәттә. Ул берничек тә халык хәтереннән һәм яшьләр хәтереннән дә җуелмаячак, аны укыйлар, яраталар. Кырлай авылы минем дөньяга иң элек күзем ачылган урын дип искә ала Габдулла Тукай. Бөек шагыйрьне биредә бүген шулай хөрмәтләделәр. Шигърият бәйрәме башкалада да үтте, анда минем хезмәттәшем Илгиз Шәкүров эшләде. Илгиз, сүз сиңа. Рәхмәт Гөлназ, яшеннән дә бәйрәм соңрак Казанда дәвам итте. Биредә Тукайның театр урамындагы һәйкәле янында матур традициягә әйләнгән шигърият бәйрәме бара. Бирегә килүчеләр Тукайның үзен хөрмәт итсәләр, иҗатын яттан беләләр. Бүген көн Тукайның үзе кебек тынгысыз иде. Көчле җил булуына карамастан мәйдан халык белән тула. Шигърият бәйрәме бөек шагыйрьнең һәйкәленә чәчәкләр салу белән башланып китте. Биредә татар зыялылары, танылган язучы һәм шагыйрьләр, шигърият яратучылар. Олысы да, кечесе дә Тукайны зурлый. Бүгенге көндә Тукайның зурлыгы, олылыгы, аның кирәклеге көннән-көн сизелә бара, ачыла бара. Аның шигырьләре һәм аның прозасы да, һәм аның әйтеп калдырган сүзләре барсы да безне киләчәккә алга таба уңышлы юлларга дәшеп бара. Бүген дә Тукай безгә ярдәм итә, хезмәт итә, саклы, яклы. Хаятта үзебезнең әйтә алмаган сүзләребезне Тукай сүзләре аша җиткерәбез, Тукай шигырьләре белән әйтәбез. Татар халкының кадерле улы милләтебез тарихында тирәнес калдырган. Бүген аның 135 еллыгын бөтен дөнья буйлап билгеләп үтәләр. Милләт дигәндә, әни теле дигәндә безнең өчен дөнья күләмендә сибелеп яшәгән 8 миллион татар өчен бу иң мөһим, иң кирәк
бәйрәмләренең берсе. Тукай белән бәйле чараларда катнашу, гомумән Тукай исеме булган җирләрдә катнашу минем өчен горурлык һәм мәртәбә булып тора. Аның шигырьләре һәр кешенең күңелендә, урыс кешесе булсынмы, татар кешесе булсынмы, 1-2 ел булса да ул белә. 27 ел гына яшәп калса да, ул үзеннән соң искиткеч мирас калдырган. Бөекләр күп, Тукай берәү генә. Илгиз Шәкүров, Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зәйдуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген журналистлар берлеге әгъзалары шагыйрь Габдулла Тукай белән журналист-публицист Хөсәен Ямашев каберенә чәчәк салды. Ике бөек шәхес янәшә җирләнгән. Алар бик дус булганнар. 1909-1910 елларда Габдулла Тукайга күңел төшенкелегеннән арынырга Хөсәен Ямашев ярдәм итә. Ул Тукайдан 1 ел алдан 30 яшендә вафат булган. Шагыйрь дустын югалтуны бик авыр кичерә. Аңа багышлап Хөсәеннең якты истәлегенә шигырендә яза. Журналистлар татарның әлеге бөек улларын ел сайын Тукай туган көнендә искә ала. Тукай белән алар ничектер бик якынлашып китәләр һәм бик дуслашалар. Һәм аның Урал газетасы чыккан вакытта да Тукай аның теләктәше була. Балачактан беренче сүзләребезне менә и туган тел, и матур дип башлыйбыз. Атам әткәмәнкәмнең теле һәм гомер буе Тукай безнең белән. Һәм ул татар халкының киләчәген, татар халкының бөтен проблемаларын әле бүген дә актуаль рәвештә язган. Тукай ул безнең маягыбыз. Ул һәрбер татарга, аеруча татар журналистлары өчен маяк булып тора, юкка чыкмас өчен, телне саклар өчен, милләтне белер өчен, татарлыкны югалтмас өчен безгә маяк булып тора. Тукайның туган көнендә күркәм гадәт буенча мин татарча сөйләшәм акциясенә нәтиҗә ясыйлар. Узган ел онлайн уздырылса, бу юлы туган теле язмышына битараф булмаучылар Бауман урамына җыелды. Акциядә татар теленә салкын караган оешмаларын да атадылар. Тяжело с татарским дигән антипремияне быел кемнәр алды соң? Илдар Сафиуллин тулырак. Мин татарча сөйләшәм акциясында катнашучылар чараның быел онлайн түгел, җанлы төстә үтүенә шатлана. Ел буе барган эшкә бүген нәтиҗә ясыйбыз ди оештыручылар. Бу акцияның максаты ул әлбәттә тел активизмы, татар теленә игътибарны арттыру, яшьләр арасында популярлаштыру. Чарага нигездә яшьләр җыелган акцияның асылы да нәкъ менә шәһәр яшьләре арасында татар телен киң җәелдерү. Мин моңарчы мәктәптә укыганда телевизордан карадым, шулай гына белдем һәм бик нык монда киләсем килде. Менә бу яшьләрнең бүгенге килүе ул тагын да бер стимул бирә халыкка һәм безнең бар икәнебезне белгертә. Без барыбыз да татарлар, Татарстанда торабыз, татарча сөйләшергә тиеш дип уйлыйм мин. Биредә татарча көйләрне заманча башкаручыларын да киң җәмәгатьчелеккә танытырга омтылалар. Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктахиров классик көйләргә дә өстенлек бирергә киңәш итә. Сәйдәшевлар бар, Яхиннар бар, халык көйләре бар. Бер артлы, бер зур музыкаль бер тел әйләнеп торырга тиеш. Татар теленә битараф булучыларын да халыкка таныттылар. Андыйларга тяжело с татарским дип аталган антипремия бирелә. Аны быел Иске Казан префектурасы, башкаланың парклар һәм скверлар дирекциясе һәм Казан Кремль музей тыюлыгы алды. Татарча сөйләшмим. Тәнкыйтьнең файдасы бар. Узган елларда антипремия белән бүләкләнгән Казан Экспо үзәге быел рәхмәт хатына ия булды. Хәзер анда татарча да аралашалар. Рәхмәт аларга. Мин татарча сөйләшәм акциясын оештыручылар алдагы елларда үз эшчәнлекләрен тагын да камилләштергән ниятлый. Министрлыклар һәм башка дәүләт оешмаларында татарча сөйләшү генә түгел, ресторан һәм тагын шундый җәмәгать урыннарында да туган телдә сөйләшүгә карап, биналарга йолдызчыклар беркетеп куярга исәплиләр. Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бик Тукайның туган көнен һәм туган тел бәйрәмен татарлар яшәгән һәр төбәктә билгеләп үттеләр. Тантаналарның иң матур мизгелләре Чулпан Касыймов күзәтүендә. Мәскәү татарлары башкаланың татар мәдәни үзәгеннән ерак түгел урнашкан Габдулла Тукай һәйкәле янына җыелды. Биредә шагыйрьнең әсәрләре татар киләре яңгырады. Тукай җатын сөючеләр чәчәкләр китерде. Көчле вакытта күкрәдем. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Санкт-Петербургка эшлекле сәфәре вакытында Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәк салды. Парламент башлыгы биредәге милләттәшләрне президент Рөстәм Миңнеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев исеменнән сәламли. Габдулла Тукайның тууына 135 ел булуы һәм туган тел бәйрәме белән котлады. Петербургта яшәүче татарлар да, урыслары да, башкалар да менә шулай җыелып, аны искә алып, шатланып, күрешеп аралаштык. Bir edem, kedi de şu şokta eğlendirdi baskışını.
Яршалыда шигырь бәйрәмен балалар башлап җибәрде. Алар Тукайның 135 шигырын укый. Аяз Гыйләҗев исемендәге театр артистлары махсус тамаша күрсәтте. Тукайыбыз безгә тел биргән, әти-әниләр белән бер рәттә Тукай безнең милләтебезне чит җирләргә күрсәткән. Ишеттем мин кичә. Менә үҗә булмый. Әлмәттә Тукай һәйкәле яны гөрләп торды. Бәйрәм тантанасын шәһәрнең драма театры артистлары тагын да ямьләндерде. Балалар өчен былтырның түбәтәен ясау, күбәләк буяу кебек мастер-класслар да оештырылган. Биредәге эшкә Шүрәле үзе бәя биреп тора. Нинди генә үзгәрешләр булса да, Тукай образы бер кайчан да бетмәде. Ул һәр вакыт безнең йөрәкләрдә. Алабугада да шигырь бәйрәме үтте. Анда Тукайның әсәрләрен татар, рус һәм инглиз телләрендә укыдылар. Oh Creator, bless my parents. Take Allah my sins away. Нурлатта шигырь һәйкәле янында туган телне һәм мәдәниятне саклау һәм үстерүгә өлеш керткән кешеләрне бүләкләделәр. Безнең буынна, бездән соңгы буыннарында, безгә кадәр булган буыннарында тәрбия итергән шәхес. Мамадышта бәйрәмне зур концерт белән билгеләп үттеләр. Мәдәният йортында Габдулла Тукай иҗаты тупланган китаплардан күргәзмә дә оештырылган. Шулпан Касымова, Яңа гасыр каналы. Qozan Arksintez җәмгыяте узган елдагы эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Җитештерелгән продукциядән кергән табыш 62 миллиард сум, чиста табыш 8,5 миллиард сумнан арткан. Пандемияле ел булганда карамастан предприятие уңай күрсәткечләргә ирешкән. 2020 ел икътисади кризистан башланды. Нефт продуктлары һәм чималга бәянең түбән булу аркасында дөньяда полимерларга да бәя төште. Моннан тыш икътисадка коронавирус пандемиясе тискәре йогынты ясады. Икенче ярты еллыкта гына уңай якка үзгәреш башланды. Шуңа да карамастан Казан Оргсинтез уңай финанс нәтиҗәләргә ирешә. 2020 елда товар продукциясын сатудан кергән табыш 62,8 миллиард сумны тәшкил иткән. Чиста табыш 8 миллиард сумнан арта. Бу хакта акционерларның еллык гомуми җыелышында хәбәр иттеләр. Бер ел эчендә предприятие миллион тоннадан артык продукция җитештергән. Аны дөньяның 35 иленә чыгаралар. Шул исәптән Алжир, Марокко, Вьетнам һәм Колумбия белән эшли башлаганнар. Предприятие әйләнә-тирә мөхитне саклауга 480 миллион сумнан артык акча тоткан. Бу узган ел белән чагыштырганда 4 миллион сумга күбрәк. Йомгаклау җыелышында акционерлар еллык финанс хисабын раслады. Шунда ук директорлар советы да сайланды. Илдар Сафиуллин, Яңа гасыр каналы. Республикада күренекле фән эшлеклеләренең каберләрен чистарта башладылар. Бүген Казанның Арча зиратына Татарстанның президентының эчке сәясәт мәсьәләләре департаменты җитәкчесе Александр Терентьев үз хезмәттәшләре белән килде. Алар ТАССРның атказанган икътисадчысы, Татарстан фәннәр академиясенең беренче президенты Мансур Хәсәнов каберен тәртипкә китерделәр. Сынын, кабер плитәләрен юдылар. Мансур Хәсәнович, дань уважения тем. Департамент хезмәткәрләре белән бергә Мансур Хәсәнович каберен чистартырга булдык. Аның республика үсешенә керткән өлеше бәяләп бетергесез. Татарстан һәр яктан алдынгы гореф-гадәтләр саклана. Бу бик мөһим күрсәткеч. Әлеге чарага Татмедиа Республика агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев тә кушылды. Казанның Арча зиратында ул язучы, шагыйрь, журналист, Бөек Ватан сугышы ветераны Зәки Нуретдинов каберен тәртипкә китерә. Аны кипкән яфраклардан арындырды, чардуганын буяды. Соңыннан кабергә чәчәк тә салды. Бу акция 2 майга кадәр дәвам итәчәк. Татар журналистикасына, татар язучылыгына, татар шигъриятына зур өлеш керткән кеше булып тора безнең өчен. Һәм безгә бик зур горурлык инде менә бүгенге көнне аңа истәлек һәм хөрмәт күрсәтү. Көннең төп вакыйгасы Тукай туган көне һәм туган тел бәйрәменә әйләнеп кайтабыз. Бу уңайдан Казан аэропортында пассажирларны Габдулла Тукай шигырьләре һәм аның сүзләренә язылган җырлар белән каршы алдылар. Килүчеләрне Казан дәүләт сәнгать институтының иҗат коллективы да сәламләде. Безнең аэропорт 2019 елдан Тукай исемендә йөртә. Туган тел,
И матур тел. Әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Әлеге сәгатькә менә шундый яңалыклар иде. Туган телегездә сөйләүче Яңа гасыр каналыннан бер кайчан да аерылмагыз. Казань-Оргсинтез – социально ориентированное предприятие, где забота о сотрудниках всегда стоит на первом месте. Достойные зарплаты, профилакторий, поликлиника, базы отдыха, бассейн и детский летний лагерь, вахтовые автобусы, столовые, кафе и магазины, программы обучения и улучшения жилищных условий. Здесь создают все условия для комфортного труда и высокого уровня жизни. Казань-Оргсинтез с заботой о людях. Покупаем здесь Победе. Вкусные, свежие, дешевле. Нам для внуков сбережения нужны. В магазинах Победа. Творог Любовья. 250 грамм 49,90. Все карты от Акбарсбанка созданы для лучшей жизни. Вы выбираете ту, что будет лучшей именно для вас. Живите лучше. Акбарсбанк. Эй, гражданина, ты туда не ходи, ты в Nissan иди. Там скидка 350 тысяч и резина в подарок. Спешите в автоцентр РРТ. 4 пятерки, 3 единицы. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Специальные условия для пенсионеров. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 777 37 37. Клиника варикоза нет на Достоевского. Скидка 50% на прием с УЗИ. 212 20 40. Жить лучше значит достигать своих целей. Акбарсбанк рефинансирует невыгодную ипотеку под 7,77% годовых. Акбарсбанк. Живите лучше. Все, что хочу, это Nissan за 980 тысяч. Все, что хочу, резину в подарок. Подробности 4 пятерки, 3 единицы. Успейте купить сверхпрочные теплицы по зимним ценам. Усиленное основание, автоматический климат-контроль, двусторонняя оцинковка. Внимание, новинка. Теплица с открывающейся крышей. Волжские теплицы. Работаем с теплом. 558 1108. Сломались очки? Мастерская очков «Глазка». Первый профессиональный сервис по ремонту очков и установке линз в Казани. Выполним срочный ремонт очков любого уровня сложности при вас. Мы открыты. Ждем вас. Улица Чернышевского, 16, корпус 2. «Глазка». Мастерская очков. Ихтибар, Татарстанның халық артисты Виталий Агапов һәм аның иҗатташ дуслары 60 яшьтә тулып китте исемле концерт программасын тәкъдим итәләр. Сезне 30 май пирамида концерт залында көтеп калабыз. Яшь юклау 6+. Памятники Данила Мастер. Изготовление, оформление, установка, благоустройство. Гарантия 25 лет. Гибкая система скидок. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз. Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик апрель ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон саны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда болытлы һава саклана. Атмосфера фронты тәэсирендә республикабызның кайбер районнарында яңгыр явачак. Көчле җил тына, температура үзгәрми диярлек. Төнлә кайбер районнарда температура -1 градуска төшә. Төньяк чыгышта көндез 12 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелевскта көн болытлы булачак, кич белән яңгыр яву көтелә. Алда көннәрдә дә һава шартлары әллә ни үзгәрми ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта төштән соң ява башлаган яңгыр кичкә көчәя. Җил төньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн буе вак яңгыр яву көтелә. 11 градус җылы. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көн болытлы, яңгырлы һәм салкынча булачак. Халык сынамышлары буенча апрель ахырында суык булса, май ахыры эссе булыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Ремонт яки техника алырга планлаштырасызмы? Ашыгыч рәвештә акча кирәкме? Акбарсбанктан төрле максатларга акчалата, кредитка, гаризаны онлайн биреп, 5 минут эчендә җавап алыгыз. Жить лучше – это искать возможности для большего.
Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Стойте! Если делать по уму, в БТИ пора ему и ему. Решение спорных вопросов и определение границ по закону. Понятные границы вашего участка с документами. БТИ Республики Татарстан. Если делать по уму. Татарстанның техник инвентаризация бюросыннан мәгълүмат. БТИ РТ.ру рәсми сайты аша заказ бергәндә 10% ташлама алыгыз. Казанда яңгыр явачак, 12 градуска кадәр җылы, көньяк-көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 62%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, хәерле бәрәкәтле эш атнасы телим сезгә. Саулыгыз.